Білесіңме, менім сиңа болған сүйеуімнің тошып тулғанын. Шигъри юллар белән язам сиңа, күңелемдә барын булганын. Редакция безгә килгән бихисап хатлар шигъри юллар белән үрелеп бара. Әйе, хат язарга, бөтен барлыгың белән, ашыкмыйча, озак итеп уйлап, иң якын кешеңә, иң җылы хисләреңне белдерүгә ни җитә? Күңелләрендә уйлып калган якты хатирәләр белән дә уртаклаша безнең белән Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачылар. Якыннарыгызны сөендерергә теләп, изге теләкләрегезне үзенчәлекле итеп җиткерергә ашкынуыгыз сыкландыргыч күренеш. Мин, Зөлфия Шамсуарова, түгәрәк бәхет тапшыруында сезне ихлас сәламлим. Шушы көннәрдә безнең гаиләбездә гаҗәеп матур бәйрәм. Арча районында гомер итүче кадерле әтием Шаяхмәтов Данис белән сөекле әниебез Шаяхмәтова Лилиянең бергә гаилә корып гомер итүләренә 25 ел тулды. Кадерле газиз кешеләребез, сезне чын күңелдән шушы искитмәле матур бәйрәм белән котлыйбыз. Әти-әни, бу әле безнең дә бәйрәм бит. Безнең өчен җан атып, һәр вакыт кайгыртып яшәгән, матур тәрбия биреп, өстебез бөтен, тамагыбыз тук булсын дип борчылып торган, үз канатлары астында бар җил давыллардан саклап яшәткән әти-әниебез янында үсүебез белән без чиксез бәхетле балалар. Сез безне энем Рәмис белән һәр вакыт тату булыгыз, бер-берегезне саклагыз, яклагыз дип үстердегез. Сез бу дөньяда ике бертек туган, тормышыгызда нинди генә чак булса да, иң беренче булып, бер-берегез янына бер туганың киләчәк. Гел дус булыгыз, дип тормыш дәресе бирдегез. Безне әти-әни китап буенча түгел, үз мисалларында тәрбияләде. Бу тормышның матурлыгын күрергә, акны карадан айырырга, кешеләргә карата мәрхәмәтле булырга, эш сөюне алардан күреп өйрәндек без. Әни кешенең кадерен үзең әни булгач кына аңлыйсың икән. Безне үстергәндә күпме тырышлык, күпме көч түккәнсең бит син әнием. Бары тик акыллы, сабыр, олы җанлы хатын-кызлар гына балаларны да карап, гаиләдә дә чисталык, пөхтәлекне булдырып, әти белән кабызган учакны сүндермичә саклап, бар якны да бөтен итеп торалар. Әти-әниебез, нинди генә рәхмәт сүзләре әйтсәк тә, без сезнең каршыгызда гомер буе бурычлы. Сезгә озын гомер, ныклы сәламәтлек, мул тормыш телибез. Сез безнең әле бик яшь әти-әниебез. Күп еллар буе бүгенгедәй җитез, матур булып, тормыш рәхәтен тоеп, безгә үрнәк булып яшәгез. Алга таба тигез матур картлык телибез сезгә. Киләчәктә дә сезне бары тик шатландырып, сезнең өчен горурлык булып, бергә-бергә якты, мул, бәхетле тормышларда яшәргә язсын. Сез безгә бик кирәк. Без сезне чиксез яратабыз. Иң изге теләкләрне сезгә балаларыгыз Алия белән Рәмис, кияүгез Нияз, оныгыз Әнвәр җиткерә. Сезнең изге теләкләргә кушылып, Мәйдан телеканалы матур җыр тыңларга тәкъдим итә. Değdirmişe jiller yağmurlar, әти-әниләрне үзебездә шулай яшыйсак идегез зурлап. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә. Әти-әни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә.
Üzgelenip kala bägirler Äti änilerini sen şoklarında Yaşıyorsak idi kadirler Rahmetlimin Hudayıma Rahmetlimin her günüge Äti äni diyeyim de şu nasip olsun her kimge Rahmetlimin Hudayıma Rahmetlimin her günüge Äti äni diyeyim de şu nasip olsun her kimge Äti äni Äbi babay gerek deydi o her kimge Nasip olsun her kimge Bir-biribizге mərhəmətli булсак, якыннарыбыз турында кайгыртып яшәсәк, йөзләребез тагын да яктырып китәр иде кебек. Чираттагы мәхәббәтле хатыбызга күчик. 6 июнь көнне минем яраткан тормыш иптәшем, безнең әтиебез, кияүбез, улыбыз Газизов Фазаил Гайнан улы туган көнен билгеләп үтте. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән шатлыклы бәйрәмең туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын юллыйбыз. Якты алтаңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртсын, балкытып торсын. Жан тынычлыгы, шиксез бәхетләр, эшеңдә зурдан зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Алга табада шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәргә язсын. Тормышың шатлыктан торсын, бәхеттән һәм мәхәббәттән. Көннәрең кояшлы булсын, бу теләкләр чын йөрәктән. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Лилия, улларың Динар һәм Линар, әбиең, бабаең, әниең һәм барлык туганнарың. Без дә барлык котлауларга кушылабыз. Гаиләгезнең кадер-хөрмәтеннән рәхәтлек алып, яратуларын тоеп яшәгез, хөрмәтле Фазаил Гайнанович. Чираттагы җыр сезнең өчен.
Бу көннәрдә илебездә зур бәйрәм Россия көне билгеләп үтелә. Барлык милләт вәкилләрен берләштергән, ватаныбызның бүгенгесе һәм киләчәге өчен җаваплылык хисен өстәүче бу бөек бәйрәм белән барлык тамашачыларыбызны тәбриклибез. Ә түгәрәк бәхеттә бүген зәвыклы кунагыбыз Татарстанның ат казанган артисты Илүсә Хуҗина. Исәнмесез, сезне кайнар сәламлибез, Илүсә. Исәнмесез, хәерле көн. Шушы көннәрдә сез дә туган көнегезне билгеләп үттегез. Иң изге теләкләр сезгә. Йөзегездәге назлы елмаю һәр чак балкып торсын. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. 8 июнь көнне туган көнем булып узды. Илүсә, гадәттә туган көнегездә нинди хисләр кичерәсез? Ул минем өчен дөньяга килгән көнем, ул бәйрәм минем өчен. Шуңа күрә минем һәр вакыт күтәренке кәеф. Туганнарым, әти, әнием, дусларым белән күрешә торган көн һәм иң матур, иң изге теләкләрне кабул итә торган көнем. Субханалла. Ә күңелдә иң истәлекле, иң сакланып калган бүләк яисә оригиналь котлау турында да сөйләп үтегезче. Беләсезме, мин ел сайын һәр туган көнемне төрле илләрдә, төрле җирләрдә каршы алырга күнеккән. Гаҗәеп. Чөнки ул минем эшем белән бәйле, ул гастрольләр белән бәйле. Шуңа күрә, мәсәлән, былтыр мин Новосибирск шәһәрендә идем туган көнемдә. 2 ел элек мин Норвегиядә идем. Һәм шуңа күрә ул менә инде локациясе белән минемчә күңелдә һәр елны шулай исемдә калып бара. Ә бу ел инде мин өйдә, туган җиремдә, әти-әнием, туганнарым белән, дусларым белән каршы алдым. Бу да шулай ук күңелдә кала торган елларның берсе. Ә балачагыгызга күз салсак, кечкенә Илүсә, ул нинди? Мин шундый шук һәм шаян бала идем. Мин һәр вакыт җырлап йөри идем. Шуңа күрә минем шулай туган көнем шул сабан туйлар белән бәйле иде. Чөнки без сабан туйга кайткан сайын, шунда минем дә туган көнем узып китәдер. Туганнарым белән бик күңелле, шундый хисләр минем. Ә гадәттә теләкләрегез, уй-хыялларыгыз тормышка ашамы? Минем барлык теләгән теләкләрем Алланың рәхмәте белән тормышка ашып баралар әкренләп. Әйе. Ә инде инглишчә әйткәндә crazy хыялларым, алар шулай ук тормышка ашырлар дип өметләнәм. Уңышларыгыз дәвамлы булсын. Ә кайсы татар җырлары сездә, сезнең күңелегездә бәйрәм рухы уята? Минемчә, Яратканын бәлки җырлап та үтәрсез. Минемчә ул Тукайның бәйрәм бүген. Шулаймы? Бәйрәм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген, бәйрәм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген, бәйрәм. Рәхмәт, Илүсә, сезне күрүебезгә без бик шат. Шатлыкларыгыз, уңышларыгыз дәвамлы булсын. Ә без сезне булай гына җибәрә алмыйбыз. Сезнең иркен, матур тавышыгызны тагын бер ишетәсебез килә. Җырлап үтегезче. Таң атканда алсуланып уяналар болыннар, уяна минем күңелемдә иртәнге дәртле җырлар. Чын күңелдән сыкландым, Илүсә. Рәхмәт яусын. Түгәрәк бәхет тапшыруын сыкланып караучы тамашачыларыбыз да чын күңелдән сөенгәндер дип уйлыйм. Зөлфия, күрешүмә бик шат идем. Түгәрәк бәхет тапшыру озын гомерле булсын, ешрак күрешергә язсын. Ә тамашачыларыбызны бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Көннәре шундый аяз, матур булуын теләп калам. Мәйдан телеканалына бик зур рәхмәт. Без бу хатыбызны хөрмәтле кодабыз Шәмсуаров Наил Ярулла улын туган көне белән котлап язабыз. Ул Лениногорск районы Яңа Иштерәк авылында 1958 елның 12 июнендә туган. Табигатьнең иң саф, иң чиста вакытында дөньяга килгәнгәме, кодабыз һәр вакыт яхшы күңелле, ачык йөзле, олы җанлы, ярдәмчел кеше булып яралган зат.
Ул армия сафларында һава десанты гаскәре солдаты булып хезмәт иткән. Энергиясы ташып торган, төз гәүдәле, шибәр, зәңгәр күзле бу егет күрше авыл кызы яңа гына Казан педагогия институтын тәмамлап кайткан, чаялыгы, үткенлеге белән дөньяга нур чәчеп торган Галия исемле кызга гашыйк була. Һәм 1982 елда алар тормыш кырып җибәрәләр. Баһадирдай Данияр һәм Раил исемле ике ул үстерәләр. Аталарча кайгырту белән, үзе кебек көчле рухлы, гадел, изге күңелле итеп тәрбияләп, икесенә дә югары белем биреп, олы тормыш юлына бастыралар. Хөрмәтле Наил кыда, сездәй абруйлы, намуслы гаилә белән туганлашу безнең өчен зур бәхет. Без сезне чиксез хөрмәт итәбез. Әле шулай матур итеп җыелышып, туган көннәрне күп тапкырлар бергә үткәрергә язсын. Балаларга, оныкларга сокланып, аларның уңышларына шатланып, Галия кодагый белән тигезлектә озын-озак еллар бәхеткә төренеп яшәргә язсын. Бу котлауны шигъри юллар белән тәмамлыйсы килә. Кешелекле, изге җанлы, сабыр, ярдәмчел син дуска, туганга. Синдәй кеше күбрәк булса иде, шатланабыз без син булганга. Сезне хөрмәт итеп Казаннан Розалия һәм Зөфәр кыдаларыгыз дигән әлеге хатта. Туганнарча якын итеп язылган бу хатка без дә кушылабыз. Сәламәтлек, киң күңеллелек белән тигез тормышта яшәргә язсын сезгә, хөрмәтле Наил Яруллович. Чираттагы җыр сезнең өчен. Türlü şakı buladı da indi uzadı. Kürdü başlar türlüsün, kaderle büyügene gelsin. Kürdü başlar türlüsün, kaderle büyügene gelse. Büyügene gelse kaderle, üzüp tura bağırdan. Matur yaşiseyde valla kalgan ömrüne. Büyügene gelse kaderle, üzüp tura bağırdan. Matur yaşiseyde valla kalgan ömrüne. Jiter jitmez rizqı qabı, kiyer kiymez kissek de. Bizning yaşligi biz bitul, nişek kene desek de. Bizning yaşligi biz bitul, nişek kene desek de. Bugüngisi qadrle, üzüp tura bağırda. Matur yaşiseyde valla qalgan ömrüne. Bugüngisi kaderle, üzüp dura bağırda. Matur yaşiseyde valla qalgan ömrüne. Nişik kene demesek de bizning o'tganlarimiz o'zg'anlardan şuşu kuniga kelib yetganlarimiz o'zg'anlardan şuşu kuniga kelib yetganlarimiz bugüngisi qadrle üzüp tura bağırda matur yaşiseyde valla qalgan ömrüne bugüngisi qadrle üzüp tura bağırda matur yaşiseyde valla qalgan ömrüne. Üstələr dolab dursun, bəyramlar bulab dursun. Valda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsün. Üstələr dolab dursun, bəyramlar bulab dursun. Valda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsün. Valda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsün.
şadlıkta ötsen. Буа районы Күлширкин авылында яшәүче кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез Тәскирә Сәдретдин кызы Әсәдуллинага 14 июньдә 80 яшь тула. Әтиебез Әнәс Нургали улы белән кавышуларына 60 ел. Сабыр, изге күңелле, нигезебезнең кояшы булган әниебез, синең бөтен гомерең намуслы, тугры хезмәттә үтте. Һәрбер эшне, бөтен күңелеңне, чын барлыгыңны биреп төгәл, пөхтә башкардың, башкарасың. Ерак Магадан өлкәләрендә әтиебез белән күпләргә үрнәк гаилә корып, 40 ел гомереңне авыл хуҗалыгында хезмәт итеп, зур хөрмәткә, ихтирамга лаек әниебез. Без балаларың синең көнне төнгә ялгап эшләүеңә, хезмәтеңне чиксез яратуыңа сокланып үстек. Син туган туфракны, хезмәтне яратырга, кешеләрне хөрмәт итәргә өйрәттең. Акыллы, һәр чак игътибарлы, ярдәмчел, киң күңелле, михырбанлы, олы җанлы булганың өчен якыннарың, туганнарың, авылдашларың арасында абруең зур синең. Әти белән тигез бер булып безгә яшәү өчен көч биреп яшисез. Сезгә әниебез, әтиебез белән икегезгә барлык кылган изгелекләрегез, ярдәмнәрегез, бөтен гомерегезне балаларым, оныкларым, туганнарым дип өзелеп яшәгән өчен тирән рәхмәтлебез. Әни, син күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Төпле киңәшләрең белән ярдәм итәсең. Кунакчыл йортыбызда һәр вакыт тәмле ризыклар әзерләп, һәр кемне елмаеп каршы аласың. Ихтирам күрсәтеп озатасың. Әни, син гаиләбезнең ныклы терәге, нигезебезнең яме, әтиебезнең сулар һавасы, җан җылысы, ышанычы, балаларыңның таянышы, шатлыгы, оныкларыңның киңәшчесе, горурлыгы. Һаман шулай тормышыбызның сүнмәс йылдызы булып, әти белән тигезлектә, тынычлыкта, балаларыгызның, оныкларыгызның рәхәтен, бәхетен күреп, игътибарын тыеп, гомер кичерергә язсын. Саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән безнең уңышларга куанып, яшәгез безнең кадерле кешеләребез. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әни тормышта. Әни диеп дәшәр кешең булган, рәхмәтлебез шушы язмышка. Котлы булсын әни туган көнең. Озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була безгә бәхетне. Сине яратып, хөрмәт итеп әтиебез, әнәс, балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың, оныкчыкларың дигән әлеге искиткеч тәбрикләүдә. Сөекле юбилярыбыз Тәскирә Сәдретдин кызын олуг юбилей белән без дә тәбриклибез. Чираттагы җырны бүген сезгә багышлыйбыз. Hayırlı kiş, Azam! Ay rahmet! Bir binden çiğirgen, Allah'a şükür. Ha? Kışlar gibi ışıp kayttın, bilirge hallerini. Ənkəy bəğrim sin burşulma, unutma şəqətini. Şeyləri şirəyməli, ənkəyimini qədirləb, bala şaqını hiskə alıb, xatirələrini siləb. Şeyləri şirəyməli, ənkəyimini qədirləb, bala şaqını hiskə alıb, xatirələrini siləb. Matur kulmagini kiyib, yefək yavlığını bəyləb, utur əli yanlarıma, alıqşı kəvşəyləb. Şeyləri şirəyməli, ənkəyimini qədirləb, bala şaqını iskə alıb, xatirələrini siləb. Əşdən avuz itsin, sıylıysın sini kilə, sini görüb bir siləşsən, dünyam yəmgə kümmülər. Şeyləri şirəyməli, ənkəyimini qədirlər, bala şaqını iskə alıb, xatirələrini silər.
hatırələrini siler. Şeylerin şireyim eli, ənkəyimni qədirlər. Balaşaqlı iskə alıb, hatırələrini siler. Balaşaqlı iskə alıb, hatırələrini siler. Hürmetli тамашачылар, иегездән чыкмыйча гына якыннарыгызны сөендерергә ашыгыгыз. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына хатларыгызны юллагыз. Ә инде сорауларыгыз булса, 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Сагынып сөйләрлек гамәлләрегез, дусларыгыз күп булсын дигән теләктә, мин Зөлфия Шамсуарова бүгенгә сезнең белән сау буллашам.